Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин нәбиина ва сәййидина Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва алихи ва асхаби әҗмәгыйн ва ман вала. Әлхәмдүлилләһи әүвәл вал ахир ва заһири вал батин халака фасава ва каддара фахада биядихи малакуту кулли шәй ва хуа юҗиру ва ла юҗару алейх. Ахмадуху субханаху ва ашкуруху ва атубу илейхи ва астагфирух. Ва ашһаду ан ла илаһа илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Хөрмәтле җәмәгать, кадерле мөэмин мөселманнар, инде Аллаһ Раббыбыз ушбу укылмыш көннәтләребезне, җомга сәгатьләребезне мөбарәк итсен. Барчагызны сәламлибез. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһтан сәламе, рәхмәте һәм нигъмәте булсын. Чыннан да инде һәрбер мөмин мөселман кешесе шушы дөньяда яшәгәндә инде Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Ла илаһа илляллаһ, Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, Аллаһ кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып яши. Ягъни шушы инде тормышта Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үзенең Коръәни Кәримдә, Үзенең Китабында безгә инде күрсәтә ничек дөрес итеп тормышны алып барырга. Янә шулай Расул Әкрам саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең мисалы белән изгелек ясап, изгелеккә өндәп, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген Аңлатып, шушы дөньяны Аллаһ Тәгаләгә шөкер белән, рәхмәт белән алып барыгыз икәнлеген аңлата. Чыннан да инде менә бүгенге көндә безнең инде Аллаһга шөкер бик э, күркәм айлар дәвам итә һәм инде озакламый инде безнең Корбан гаетләребез иншалла килеп җитә. Ягъни шулай бик мөһим Гыйбадәтләрнең берсе дип әйтәсе килә, корбан ул инде чистарыну. Без аңлыйбыз, беләбез, Аллаһ та якынаю. Аллаһ субханаһу ва таалагә безнең шушы чалган малдан ризыгы да шулай бит инде, янә шулай каны да, тиресе дә бер нәрсә кирәкми. Фәкать гыйбадәт, ягъни Аллаһ та якынаю һәм инде калеб белән, йөрәк белән Аллаһ Тәгаләгә итагать итү. Шуңа күрә, җәмәгать, менә бик зур бәйрәм, иншалла, булачак. Шушы инде гаетләребезне бердән булып уздырырга һәм инде әгәр дә мөмкинчелек бар икән безнең, корбан чалып, изгелеккә һәм инде яктылыкка омтылырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Чынлыкта инде менә бу гыйбадәт ул инде үзенчәлекле, ул инде елга бер мәртәбә генә була. Шулай ук Рамазан шәриф айларыбызны ничек без көтәбез, хөрмәт белән, изгелек белән аны уздырабыз. Ураза тотып, таравих намазларына катнашып, садака биреп, зәкәтләрне түләп, менә бу бик мөһим Гаетләрнең берсе, чөнки инде иң беренче инде безнең зур гает ул да булса ураза беткәннән соң ураза гаете һәм инде икенче гает ул да булса корбан гаете. Корбан гаеттә инде бөтен мөмин мөселманнар алар инде бердәмлектә тәкбир әйтеп Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд дип тәкбир әйтеп Аллаһта якынаеп шушы гамәлне башкара. Гаеттән соң инде шушы инде сарыкларны, сыерларны чалу башлана, Аллаһ та якынаю өчен һәм инде чистарыну өчен. Ягъни шулай инде Диния нәзарәт тарафыннан нисаб инде билгеләнде. Әгәр дә инде 36 мең безнең акча бар икән, һәм инде ул безнең инде мөмкинчелек бар икән, шул вакытта без гаилә өчен иң беренче, үзебез өчен, балаларыбыз өчен махсус чала алабыз шушы корбаннарны. Әгәр дә инде үзебез өчен чалдык икән, янә шулай без инде әти-әниләр өчен, әби-бабай өчен, вафат туганнар өчен дә алар исеменә багышлап шушы гамәлне башкара алабыз. Янә шулай инде менә хаҗга барганда, әгәр дә үзе кеше хаҗ гамәлен үтәде икән, ул инде әти яки әни өчен, туганнар өчен ул да шулай эшли ала бу гамәлне, аның исеменә багышлап, янә шулай гомрә булсын, изгелек булсын, Коръән аяты булсын, Коръән мәҗлесе булсын һәм янә шулай инде корбан чалу да монарга керә. Әйтергә кирәк, менә бу бөтен гамәлләрне инде Аллаһ Раббыбыз кабул кылсын, чөнки Расулыбыз әйтә, иннәмәл әгъмалу бинният, һәрбер эш нияттән тора. Инде адәм баласы инде менә корбанны чалып, Аллаһта якынаю өчен бу гамәл һәм инде гыйбадәтне эшләп, Аллаһ Тәгаләдән дога кылып, менә бу инде изгелекне ясый ни өчен Аллаһ Тәгалә хәерле бәрәкәтләр бирсен, хәерле тынычлыклар бирсен, иминлек бирсен. Аллаһ Раббыбыз юлын ачсын, саулык, сәламәтлек бирсен, гаиләгә тынычлык, балаларга тәүфик, хидаят, эшләрдә уңышлык дип, янә шулай менә бу гамәлне башкарган вакытта инде безнең инде рия берничек тә булырга тиеш түгел. Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһ субханаһу ва тааля шушы гамәлне кабул кылсын дип, без инде чын күңелдән бу гамәлне башкарабыз. Аллаһ Тәгалә якынаябыз һәм инде итләрне мохтаҗларга, зәгыйфьләргә, мескеннәргә, янә шулай менә күп гаилә балаларга һәм инде башка җирләргә тапшырабыз. Яки инде менә безнең дин кардәшләр инде күп кеше сорый, хәзрәт, менә кая итләрне бирергә, тегендә барабыз, анда кабул итмиләр, тегендә справка кирәк, печать кирәк, башка әйбер кирәк. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә сезнең бар икән фикер, уй-фикер чалырга, безнең инде менә Ярдәм мәчетендә без инде заявка кабул итәбез, сыерларга да, сарыкларга да, янә шулай үзебез инде аннары таратабыз, мохтаҗларга, мескеннәргә, зәгыйфьләргә, бөтенесе инде теге бик зур проектлар бар. Борбаш авылында безнең пансионат бар, малайлар өчен. Ан янә шулай Иске Җөри авылында безнең балалар тәрбияләнә һәм инде Күрмәүче дин кардәшләр, коляскада булган кардәшләр, алар инде гыйлем эстәргә киләләр. Ягъни безнең инде юнәлешләр бик күп. Әгәр дә кеше уйлый икән, кемгә тапшырырга, рәхим итегез. Без инде шушы Корбан гаетендә, аннары тагын ике көн, өч көн инде гает булачак. Өч көндә аны чалып була. Без инде кабул итәбез. Корбанга кадәр заявкаларны, аннары инде итләрне, шушы итләрне инде саклап, аннары инде урыннарга таратачакбыз, иншалла тәгалә. Аллаһ Тәгалә шушы гамәлләрне иншалла тәгалә кабул кылсын, изге теләкләргә, ниятләргә лаек булырга Раббыбыз Аллаһ насыйп итсен. Барчагызга да игътибар өчен зур рәхмәт. Әгәр дә ниндидер мәгълүмат кирәк булса, сез инде менә имамнар бүлмәсенә мөрәҗәгать итә аласыз, сорауларны бирә аласыз. Корбан гаете хакында, янә шулай бәяләр хакында һәм инде башка сорауларны инде сез бирә аласыз безгә. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәмиу дуа.